Кызым, ник жылкыйсың шул Ходай берген кошыңны? Эне кырынды шом коя буйны кыдар булган. Бәтәш, шөбесенә шүмәле. Әлегенә жылкыды шул кошын. Инде хәзер яңадан ясап ята. Нани мен мотор айтам. Кап-кара кирпекләрен карага буяп ята инде тагын. Әне алай бит озынрак кебек тоела. Бик матур була. Яшь чакта булай да матур буласың инде, кызым. Буысы нәрсә инде тагын? Әне бу пудра. Онга баткан тышкан кебек аппак булгансың бит инде. Юк инде әне менә бетчәләрне кашыра, бер нәрсә күрми. Нинди тышкан инде. Бер нәрсә дә аңламыйсың син. Әстәгъфирулла, тагын ишли инде. Шешеңне жандырасың, сүндер. Безнең чакта мондай бер юк ие, сүндер дим. Әне шәшнегенә тур айтам бит инде алай саны күдрәләнеп биткән. Тагын ишләмәс икән инде. Кара тукта, кызым, кая җыйнасың син булай? Әне миңа Instagramda прямо эфирга керергә кирәк, шуңа күрә бизәндем инде. Күптән шулай диләр әне, мә кызым, мә. Күбрәк ман, күбрәк. Матур бул. Яра, рәхмәт әни.